Индустрия закончмана biz ТССР'ның 100 yıllıgын бәйрәм итәргә әзерләнәбез. Шушы ТССР'ның төзелүгә нигез салган кешеләрнең берсе Саид Галиев турында нәрсә әйтергә була? Аның турында күп нәрсә әйтеп була. Чөнки ул беренче хөкүмәт башлыгы, Татарстан халык комиссарлар советының рәисе, беренче ул. Һәм инде аның җилкәсенә шушы республиканы булдыру, аның хөкүмәтен төзү, аның шикләрен билгеләү, ул бик авыр эш була әлбәттә. Аларның барысы да аның җилкәсенә төшә, ләкин аның бер үзе генә түгел, аның ярдәмчеләре дә була әлбәттә. Бик яхшы хөкүмәтнең составында абруйлы кешеләр, белә торган, менә шикләрне билгели торган, Татарстанның шикләрен, кайда күпме халык татар яшәгән, аларны билгеләү. Ул бик авыр мәсьәлә була ул. Авыр мәсьәлә. Аның һәр вакыт Мәскәү контрольдә тота, тиешле органнар әлбәттә, тиешле органнар контрольдә тоталар. Һәм инде менә шушы республиканың төрле вариантлары тәкъдим ителә, төрле вариантлары. Берсе инде менә Татар-Башкорт республикасы. Ансы барлыкка килә алмый, чөнки аңарга хөкүмәт Ленин үзе дә каршы була. Моңарга. Һәм халыклар һәрберсе үзләренең республикасына ия булырга тиеш дигән фикердә тора Ленинда. Һәм Саид Галиевның фикере нәкъ шундый. Нәкъ шундый. Һәм менә Солтан Галиевның аның фикере башкачарак. Ул гомумән башкортлар белән бер дәүләт булуны алга сөрә. Алай гына да түгел, казах, кыргызлар белән дә гомумән Туран дәүләтен булдыру, аларның федерациясын булдыру идеясе дә була аңарда. Һәм ул идеяның бар икәнлеге турында тиешле органнар шулай ук белеп торалар. Шунлыктан менә шушы республиканы төзегән вакытта аның белеме дә җитәрлек була әлбәттә, кешеләрен дә яхшы белә торган була, дөнья хәлләрен дә яхшы күз аллый торган була. Ләкин ул менә шушы рәвештә кабул ителми үзәк комитет, партия үзәк комитет тарафыннан, Ленин, Сталин тарафыннан кабул ителә алмагандай. Шунлыктан инде менә шанычлы коммунист Саид Галиев нәкъ бер принципта тора торган, Татарстан республикасы аерым булырга тиеш, башкортныкы үзенә, чөнки башкортның бит инде республикасы игълан ителгән була. 1919 елның декабрендә үк алар Оренбургта үзләре игълан итәләр республикаларын. Ул кече Башкортстан дип атала. Һәм ул кече Башкортстанны Совет хөкүмәте тик 19 елны гына таный. Нәрсә бәрабәренә ул башкортларның үз гаскәрләре була. Шушы хөкүмәтнең нигендә карамагында. Шушы гаскәр инде советлар танымагачтан бу республиканы Колчак ягында сугыша. Менә шушы башкорт гаскәрен советлар ягына күчерү бәрабәренә таныла шушы кече Башкортстан республикасы таныла. Һәм инде килешү төзелә. Шушы килешү буенча ул хәтта менә шушы кече Башкортстан тышкы эшләр белән дә үзенең мустакыйльлек рәвешендә яшәргә тиеш була. Һәм инде үзенең вәкилен хәтта Төркиягә дә җибәрә, үз вәкилен. Менә шу рәвештәге. Ләкин бу инде Совет хөкүмәте тарафыннан вакытлы нәрсә генә дип карала. Шунлыктан 20 елда менә шушы анда аңа каршы кешеләр, Шамигулов кебек менә каты куллы коммунист кешеләр каршы чыгып, бу Зәки Вәлиди хөкүмәтен читләштерәләр, җибәрәләр. Зәки Вәлиди шулай дип китә һәм инде Совет хөкүмәтенә, большевиклар рәтенә кайтмый моннан болай. Менә шушы республиканы Татар-Башкорт республикасын булдырырга кирәк дигән Солтан Галиевлар шулай ук бер булырга тиеш дип саныйлар. Бер булырга тиеш. Ярар булсын, Зәки Вәлиди язып җибәрә, телеграм җибәрә Ленинга. Менә ди, бу республика сезнең төзелә торган республикагыз, без аңарга каршы түгел. Ләкин менә мондай нәрсә килеп чыга. Бар каршылыклар менә үзара Солтан Галиев, Саид Галиев, Галимҗан Ибраһимовлар арасында каршылыклар була. Ләкин бер вакыт Мәскәү
proyekt çıkara. Республика составында Казанда булырга тиеш түгел, Уфада булырга тиеш түгел. Менә каршы кешеләр, бер-берсенә каршы кешеләр, менә шушы карарны ишеткәч, шуны белгәчтен берләшәләр. Һәм Мәскәүгә телеграмма җибәрәләр, махсус рәвештә, без моңарга каршы хат язып җибәреп, biz моңа катгый рәвештә каршы булай булырга тиеш түгел, чөнки Казансыз, Уфасыз Татарстан була алмый. Мен өчен алай дип эшләнгән була, чөнки Уфада да, Казанда да татарлар һәм башкортларның саны аз була. Шуның өчен бу рус шәһәрләре санала да, алар кирмәскә тиеш була. Менә шушы фикердә Вәлиди дә тора, Зәки Вәлиди дә. Сезне анда да, әгәр дә сез ул шәһәрләрне кертсәгез, руслаштырып бетерәләр ди. Аның гали була. Менә бу Сәйд Галиев ул килеп чыгышы белән кем, ул ничек менә? Ул эшче. Эшче, Уфада туган эшче, 1894 елда туга ул, 6 март көнне эшче гаиләсендә тәрбиялән, ләкин татар белемен ала, ул белемле кеше, анда сүздә юк, акыллы кеше, һич ни дишик юк аның. Белеменә дә язган материалларын карагач та күрәсең, ул чын мәгънәсендә рус телендә камил рәвештә белә үзләштергән, һәм тиешле рәвештәге аның белеме, мәгълүматы да җитәрлек була. Бу кешене ниндидер бер тигән надан, авыл малае тегедә бу дип күрсәтү һич кенә дә дөрес түгел. Ул әгәр дә шундый теләүчеләр, шулай күрсәтергә теләүчеләр бар икән, ул дөрес түгел һич кенә дә. Ул әлбәттә әзерлекле. Zaman için şuшы эшләрне эшләргә әзерлекле кеше. Ни рәвештә менә шушы хакимияткә ирешә ала? Ни сәбәпле аның кандидатурасына туктала? Чөнки ул үзен бик актив күрсәтә. 1915 елда ул армиягә алына. Солдат була ул, менә революция башланган иде, ул солдат ул. Һәм инде революция нинди чорында ул Екатеринбург шәһәрендә, Уралда, монда революция булу белән ул полк комитетына һәм советка сайлана. Аннан соң мөселманнарны оештырып, мөселман хәрби комитетында оештыра шушында. Гомумән Екатеринбургны гына түгел, Урал мөселман хәрбиләрендә оештыра үзе шушы рәвештә. Хәтта гражданнар сугышы башлангачтан алар үзләре махсус бер батальонда төзеләр, татар батальоны, Колчакка каршы көрәшү өчен. Шуның өчен инде моны күреп торалар, бик яхшы күрәләр, чөнки буның эшчәнлеге күренә, кем икәнлеге билгеле, шанычлы кеше. Шунлыктан әлбәттә менә үзәк комитет Ленин да, Сталин да моңарга тиешле менә шушындай ихтирамны күрсәтеп, шушындай вазифаны йөклиләр. Менә булай 4 март көнне, 1920 елның 4 марты көнне Ленин имзасы белән шушы республиканы төзергә тиешлеген тикшерә торган комиссия төзелә. Аның составына Сәйд Галиев та керә. Һәм 20 март көнне ул Ленин исеменә доклад хат яза. Шушыны исбатлап, ничек булырга тиеш бу республика, нинди принциплар нигезендә укмашырга һәм барлыкка килергә тиеш. Бик акыллы документ төзегән, бик акыллы документ. Бөтенесе дә. Беренчедән, шикләре, татарлар күпчелек булырга тиеш шушы территорияда. Икенчедән, әлбәттә, башка халыкларга шулай ук урын булырга тиеш. Монда русларга да шулай ук. Ләкин бу Татар республикасы. Татар республикасы. Менә шушы рәвештә ул моны исбатлап Ленинга хат яза. Ленинга хат яза. Һәм инде менә икенче шәрек мөселманнарының съездында шушы мәсьәлә тикшерелгән вакытта ул 22 март көнне, 22 март көнне ачыла. 28 март көнне Сәйд Галиев монда рәислек кыла, Ленинда катнаша һәм чыгыш ясый шушында. Шуннан соң инде менә республиканы барлыкка китерү эше тулысы белән җайга салына. Аның кемнәр керергә тиешлеге, бөтенесе әлбәттә аны Сәйд Галиев кына билгеле дип әйтеп булмый. Анда башка якларның кешеләре дә керә, ләкин Солтан Галиевка урын юк монда. Монда урын юк, ул монда һич ничек тә катнаша алмый. Менә аны бөтенләй читләштереп бетерделәр дигән сүз һич кенә дә дөрес түгел Солтан Галиев. Аны шулай дип әйтүчеләр бар. Аны
akıllı kişi ekenligin, bilimli kişi ekenligin şulay görürler, hem anı narkomnat sastafına alalar. Ol şunda eşli, Stalin bilen birge eşli. Lakin Lenin ana, elleni anamayana kabul da etmiyor. Mine şunda iraklı. Lakin anın yığıntısı her vakit sezilip tura Sultan Galiyev'nin, her vakit sezilip tura. Çünkü anın mine Şuşa Respublika tüzülgeçtinde anın taraftarları Kozan'da Şoluk Kaşaf Muhtarov, Şoluk Firdevs ul Kırım Tatarı'nda, ol Magalif Ministerliğinde, narkomatında bola. Kaşaf Muhtarov hükümetke kire selametlik saklav narkomu olarak kire bik akıllı kişi. Anın torunda ol maksus elbette söz bularga deyiş. Çünkü bunun akıllılığı her kim tarafından da tanıla, hemşin magdesinde olşula yok. Nak ezirlikli kişi bula. Lakin ansı torunda sınırak. Mine şuşu hükümet sastafında bula Yunus Velidi degen kişi, Zeki tügül, Zeki ansı başkırt Yunus Velidi degen kişi, ol mine şuşu jir işleri boyunca narkomatının jitekşisi narkomu bula. Bunun tip maksatı neydi? Mine Tatarlar bit şuşu öz yerlerinde en az yerlik halık bula, en az yerlik halık bula. Onlarını tege vaktinde kovalar, tege yılga boylarından, yol boylarından kovup, işin onaysız orunlardağına kalıp, hem yerlerinin sanı da onlarınınkı başkalarına karaganda azalak bula. Şonluktan Yunus Velidi maksat etip koya. Tatarlarga şuşu özlerinin ilinde, özlerinin yerinde teyişli orunlar bulurga teyiş. Hem ol mine pasyoluklar tizi başlayın Tatarlar için. Maksus revişte pasyoluklar alar var ol pasyoluklar eli hazırda var kaybırları. Bunu elbette şatı bitirmeler. Lakin anın maksatı şuşu. Tigizlik, gadirlik bulsun degen maksat. Akıllı kişi. Mine sonda kişiler bula. Şuşu hükümet sastafında. Şimdi sırada köşmene bitinlik işlerge doğru kide şikler bir gün kaderi düzülmegen deyip mesela korsiterlerinde Başkırstan'dağı, mesela Samara'dağı Tatarları yetiştiren rayonlar Tataristan'a kirmişe kalmanlar. Bunun sebebi nerede? Ol elbette mine bit başta indi eytem bit mine birinci proyekt boyunca Tataristan'a Ufa'da kirge teyiş bula. Bizning mine şuşu Said Galiyevlar tüzügen proyekt boyunca Ufa'da, Kozan'da kirge teyiş bula. Muna başkalar da bitinisi mına rıza, bar da rıza mına Tatarlar elbette. Bir-birsine karşılık fikirde turgan bolsalar da bu meselede olar bir fikirde, bitinisi de. Lakin mine şuşu bitinisi birleşip karşı çıkkaçtın, Özek komitet bana indi bir neçikte karşı kele almay. Rızalaşa Kozan bulurga teyiş. Ufa gubernası. Köpçilik Tatarlar. Hem eli olaygına tügül şuşu respublikanı kişi Başkırtistan kalsın, mınsın Tatar Başkırtı Respublikası deyip atav fikri de bola. Bana Zeki Velidi karşı şeva. Siz Respublikasını Tataristan Respublikası gana deyip atağız. Bana Başkırtlar, anda aşçılık teşkil etken Başkırtlar bir de üpkelemesler, rızasılık bildirmesler. Çünkü onların sanı 235 bin kişi ne varlığı. Tatarların sanı 1.200.000 30 hatta 76 kişiye kadar sanap çıkarabiliydi. Mine Tatarların sanı. Onun için elbette bu Respublika tek Tatar Respublikası gana deyip atalsın. Çünkü Başkırt Respublikası barında şunluktan mine sosyal revişte barlıkka kelsin. Lakin indi bana karşı bolalar Meskev'de, Özek komitet karşı bola. Ufa gubernasın. Nişletirge Ufa gubernasın. Kişi Başkırtistan tizilgen, anda Ufa gubernası yok, anın başkalası sterili tamakta. Mine nişletirge kadar. Ufa bolşeviklar, alarının Gubkom partiyanın guberni komiteti kategorik revişte, kadgi revişte karşı bola, bana şu yerlikni Tataristan'a veriyor. Hem Meskev'in işli, Tatarlar Başkırtistan'a alırız, Başkırtlarga belirler. Mine minanı eytireyim, Allah için oltaydı yet almaslık siyak kebek bola.
ете алмаслык. Уфасын iyi bilen bileler bit angan. Sterliden anlatsın. Bu indimde belli yok hazır. Bunda başka kişiler hazır. Lakin başkala Ufaga köşe. Her Tatarstan'ın indimine songu variant proyektinde biri hem belebe izleri kürsetiler Tatarstan sastafında, lakin yazılgan anda mine alarının şu anda yaşayan halkının fikrin bildirgenden soň dep yazılgan. Mine şonday şart bilen. Ol indiye plebiscit kebek nerse bolurga tiyiş. Bugün men halkının fikrin bildirge tiyiş ekenligi көрсөтүлгөн bola. Bik köp dokumentlar kile, telegrammalar kile, andagı Tatarlar Tatarstan'a kiregetili. Manga karşı bolalar elbette. Moskvaga şulay, çünkü Zoraya Tatarstan, anın kichkinegina şusu mine bugünkü nidegina barlıkka kelüge, barlıkka kelirge tiyiş kebek bola. Mine mında men aytar edim, Sultan Galiyev'nin da teskeri ne bola, ne işin degende bu iki iyaz için Gümümen Başkırstan için anday bakas alıp barıga kerek mi? Çünkü respublikalar tüzülü bilen alar barabir bitinisi birge koşuladı. Şolay dep telegramda bir bitinisi koşula. Şonuktan endi gümümen birlindi plebiscitte ötkerilmi. Mine şoşu iki iyaz Başkırstan sastafında kola. Emine başka rayonlarga kelgende mesela Şikteş diye rayonlar var mı diye Tatarstanda? Var. Mında Kazan gubernasına kirmegen iyazlar, Kazan gubernasından Tatarlar aşçılık teşkil etken mine aytik Şuvaş marilarının yerleri ayrım çıgarla Tatarstan sastafına girmeyi. Indi mine aytik Vyatka gubernasının Əgirce kebek mine şuşun ileri alar Tatarstan sastafına kire. Bugülme iyazı Samar gubernasına kirgen bulsa da Tatarlar köpçülük bulganlıktan şulay yok Tatarstan sastafına. Mine şuşu rəvişte şiklerini bilgilep çıgı bula. Min eytem mine meselen bildiğinde şunday avullar var, alar şikteş, ama alar Tatarstan'a kirmegen. Mine ütkergenler şikne çok kızım. Alar bahaslik iliş kola. Kirmegen avul fikirlerini artık iktibarda bilmiler. Kazanda tügül elbette. Kazanda tügül mine indi şuşun teritoriyini bilgiler aldığından, mine şuşu dekret çıgar aldığından, 27. may dekreti 20. yılının şol dekret çıgar aldığından türlü urunlardan kile mine şuşunda tilekteşlik bildiriyor. Tatarstan'a kiriyor. Şoluk vakitte ikinci ilerde mine mında bit kaybır marilar da kirip kalgan ola bizge. Alar tiyakka, Şuvaşlarda şolay güzyaklarım. Şunun için mında artık bakas tuğdurmasan, kaybır vakt tiyak meselelerine halitilip, negizde mine şoşu jerlik, şoşu teritoriya, bugünkü teritoriya 27. mayının 20. yılın 27. may dekretinde bilgilenemine sürevişte. Siz mine nişe ulisiz şoşu TSSR tüzülü hem bu Said Galiyev figurası o Tatar hazırgi Tatarstan için nindi rol oynayan nişe ulisiz şoşu tüzülünün ehemmiyeti nersede? Mine kaybır evler anarga şakti teskeri karıştı. Min andı karıştırmayayım. Çünkü alar barısı da milletperver. Lakin anın mine Aytik Sultan Galiyev'den ayırmalı bularak ol Ruslar bilen ol kadar yakınlaşu yağında tügül. Said Galiyev'nin bit kadını da marca bula. Şonluktan ol mine Rus-Tatar münasebetine bik oңай karaytırgan kişi. Anısı Diristan'ın. Çünkü halklar anlaşıp yaşayan yerde her vakitte de alga barış bula. Şundan da mine şu rəviştəgi millet ara münasebetler mında jaylana. Ona aytıp götürge gerek maksus rəvişdə. Həməli alaygına da tügül mine tatarlaştırı, devletçilerin Tatarşa alıp barıl meseleleri şulay koyula mine şu vakitte koyula başlay şu vakitte. Hem indi dokumentlarga Tatarşa tercüme bulduru meseleleri de koyula. Ümmen mine şu rəvişdə Tatar tilini ayakka bastırı meselesi de Said Galiyev buna teskeri tügül. Elbette teskeri karışta olmay. Lakin ol mine şu koyulgan maksatlarını tırmışka aşıra almay kala. Çünkü 21.
21 yılda ol hükümet sastafından ketirge mecbur bola. Anın indi sebebi bilgili. Birinciden elbette şu ağır şartlarda respublikаны bulduru, ana yakka bastırı ağırdan ağır iş. Mında millet ara münasebetler de, mında hocalık işleri de, mında jir meselesi de, mında azıktılık meselesi bigirek de ağır zaman. Hiç şeksiz en birinci orunda ol vakitte Sovet devleti için şu azıktılık probleması birinci orunda bola. Şunun için razverska деген әйбір. Razverska ol bölüp bereler senin mümkünlüğün var mı öterlik yok mu? Bütün жерге de sizin guberningizga şu kadar aytaylik tizilgen Tatarstan'a 10 milyon yarım put ekmek jeu razverskası berildi. Öte alamı yok mu? Anın andaşı yok. Hem anın eşke kaysa üyezge nişik bölü meselesi ansa iş kişileri. Lakin nişik bulsan da bunun her bir üyezinde de açlık. Çünkü ol aytan 21. yıl ol en ağır yıllarının birisi çünkü bir zor kırılık barlıkka kele. April ayından kıyaş kızdıra başlap жерге şeşirlik, ekmek üstürlük mümkünlükler bulmayı. Hem şoşun ile elbette teyişli ekmekni jiyip ala almaylar. Şunun istevine şu razverska kelip istele. Bunun için kimni gayiplerge kelek. Kaybırevler elbette Said Galiyev. Eğer de hükümet başına koyulgan iken, şuşunday razverska berilgen iken, olan üterge teyişmi? Elbette teyiş. Teyiş ol şulay deyip sanay. Buna karşı çıkışlar da bol aytık şuşu razverskаны ötev turunda halkka ündeme kabul etile. Hükümet tarafından, Said Galiyev hükümet tarafından. Şamil Osmanov bu ündemeye kol koyuyumdu. Ne için? Men yüz halkıma ölüm kararı çıkarırlığı dokumentka kol koyasım gelmedi. Şundan da bu ölüm kararını çıkarırlığı dokument bula. Şundan da açlık şul kadar kişili bula. Kişi bir-birsini aşıy başlaular varlıkka kele. Bir-birsin. Ölü meseleleri bugülme yezinin bir avulunda bir atnaşında 22 kişi öle açlıktan. Anda yaş sabıylarda, anda kartlarda, türlüsü, o dokumentler var. Bütün işler var o dokumentler. Şu şerevişteki Respublikanın halin elbette halk bit bunu tilemi, halk bit açlıkka intige. Kim gayipli? Elbette gayipli kişini bir niyegine kaldırığa yaramayım. Bu umumen Sovet hükümeti özü gayipli şu nerselerde. Bunda partiya özü gayipli şu işlerde elbette. Tataristan yelkesine düşken işler için Said Galiyev gayiplendi. Yol bitinde başkalığa teyiş bola. Başkalığa teyiş bola. Hem başkalığa da onun şundan sınavlarga karata elbette bir şuşunda opozisiya varlıkka kele. Hem alaygına tügül ama hatta Pakoşeni de yasala. Kim yasalgan ansı bilgili tügül bir neçikte, bir kim de bilmeyeni. Kaybırevler aytanı özünün abroyun köterilişini özü iştirgandır deyip, kaybırevler teyişli organlar buldurgandır deyip, kaybırevler milletçiler işlegendir deyip, tekşiru komisiyası da barlıkka kele, lakin o bir neticeye de kele almay. Neticesi 21. yılının iyuninden Said Galiyev hükümetten getirge mecbur bol, anı köşeleler Kırım'a. Anda da jengil tügeliş. Kırım'nın 24. yılına kadar ol hükümet başlığı bola. Kırım Respublikası'nın. İstelikler boyunca ol nindi kişi bolgan şahıs bularak anın nindidir işlegen işleri bilen nerse değiller. Hanın istelikler boyunca onlarga oңай beya berişler bek köp. Bek köp oңай beya berişler. Şolu Galimcan İbrahimov sana oңай beya bere. Köpler beya bereler. Lakin şu kaybır anın adımlarına karşı buluşlar bula. Adımlarına, özüne tügül. Anın özüne şahıs bularak bir kimden karşı gelmey. Şahıs bularak. Anın abroylu ikenini bilerler. Anın bilimli ikenini bilerler. Bulduklu ikenini bilerler. Lakin. Şu sene. Yaxşı beya verişler var. Lakin tiskeri beya verişler de bula elbette. Şular arkasında olayın da getirge mecbur bula.
Өзі тілеп түгіл әлбәтте. Аның қой біреулер хәтта 24 сағат ішінде шығып кетерге тиіс деген нәрседе шыға. Ләкин олай бола алмайды ол. Чөнки аның менә әгәр дә без толысы белән бәя бирәсебез килә икән, шушы кешегә ул республиканың беренче хөкүмәт башлыгы, аны оештыручы, аны барлыкка китерүче һәм инде дәвамчылыгын тәэмин итүче кеше. Менә шушы рәвештә аңа бәя бирергә кирәк. Siz nişik uyluysiz, eğer de bu kişi bulmağın olsa ikinci şakasını tavırlar idimi, elle onun buluğu neticesi, ona rəhmətli bulurlar deyiş buyuruz. İkinci kişiler elbette var. Tatarlar arasında əzirli kişiler köp bola. Mən aytам, bitandan sin kilə тұрған Kaşaf Maktarov, Şoluk Yunus Vəlidi, onlar bik əzirli kişiler bolalar, onlar barsa da. Бар шундай каты куллы менә гомумән республикалар bir vakit bitirge тиеш. Гомумән алар кирәк түгел дигән татар коммунистлар да була. Шамигулов дигән. Бәлки аңа тапшырган булырлар. Чөнки менә башкорт хөкүмәтен 20-нче елда вәлидиләрне фитнә ясап алып атканнан соң шушы Шамигулов җитәкче була. Башка кеше Башкортстан республикасында. Менә шушындай кешеләр бар. Татарда әзерлекле кешеләр була. Аның орнына башка кеше табылган булыр иде. Ләкин biz бит шин барлыктан чыгыш итәбез. Барлыкка килгән Сәйид Галиев тарихка кирип калган шушы рәвештә аңарга без әлбәттә тиешле бәябезне бирергә тиешбез. Инде репрессияларга килгәндә мин әлбәттә гаделсезлек дип саныйм. Аңа карата гына түгел, күпләргә карата. Шул ук 37-нче еллык авыр Галимҗан Ибраһимовны Крымнан алып кайталар бит. Алып кайталар. Туберкулез, үлем хәлендәге кеше. Үлем хәлендәге кеше. Һәм ул шул төрмәдә туберкулездан авырып үлә дә. Менә әйтәләр әле шулай дип. Дөрестерме, юктырмасын, мин аны әйтә алмыйм, чөнки күргәнем юк. Имеш, менә ул теге Плетен төрмәсенең диварына язып калдырган. Юкка гына хезмәт иттем мин сез дуңгызларга дип. Имештер. Галимҗан Ибраһимов. Гаделсезлекне барда белә. Шушы кадәр эш эшләгәннән соң нинди репрессия булырга мөмкин? Аны Сәйид Галиев та шулай ук сизеп тора, гаделсезлек икәнлеген. Солтан Галиев та шулай. Барысы да, алар бит берсе дә кутылып кала алмый. Уңы да, соңы да бөтенсен дә кыралар бит аларны. Шунлыктан әлбәттә менә бу репрессиялар гомумән гаделсезлекнең гаделсезлеге. Менә шушы кешеләрнең эшләгән эшләренә тиешле бәя бирә алмау. Инде тиешле бәяне без менә аларга 50-нче елларда реабилитация булганнан соң гына әйтә алабыз. Чын йөзләрен, аларның чын йөзләрен халыкка кайтарып бирә алабыз. Siz nişik uyluysiz, менә шунсын да әйтеп китсәгез иде, менә Кырымнан соң аның тормышы ничек дәвам итә? Кайларда эшли? Кырымнан соң аның ул түбәннән төшкәннән төшә бара инде. Кырымда да бер җиңел булмый. Республиканы өчен барлык килә. Чөнки монда татарлар яшәгән. Ләкин алар ашчылык монда. Тик 21% кына. Ничек монда татар республикасын, татар гамәлләрен булдырырга кирәк? Авыр эш. Монда да каршылыклар, шактый каршылыклар. Аның урынына башка кешене билгеләп әйтик, менә Шаһимардан Ибраһимов дигән шулай ук бик акыллы татар кешесе һәм партия үзәк комитетының шанычлы кешесе, ул хәтта берничә мәртәбә җибәрелде Крымга. Һәм алай гына да түгел, үзенең Солтан Галиевка язган хатында хәтта әйтә дә, менә минем шушы хөкүмәтнең башлыгы булырга дигән фикердә бар иде ди. Аны да куймыйлар, чөнки ул карашлары белән Солтан Галиевка якынрак тора. Шуның өчен монда инде Сәйид Галиевның кандидатурасы бердән-бер булып кала. Аннан соң ул киткәннән соң анда бит оппозиция шулай ук, анда бит Крым татарлар үзләре дә бар. Аңардан соң инде менә 24-нче елда Дерен Айырлы дигән Крым татары, Крым республикасының хөкүмәт башлыгы була. Халык комиссарлар советы рәисе була. Ул кала. Шун Солтан Сәйид Галиевның аны алалар Мәскәүгә, башта бер треста җитәкче булып эшли, баштары әле аның хәтта трес җитәкчесенең урынбасары, аннан соң җитәкчесе
Шушы рәвештә. Соңгы инде аны җибәрәләр менә Саратовка тимер юл политотделының җитәкчесе итеп җибәрәләр. Һәм ул менә шундан кулга да алына инде. Кулга алынуның сәбәбе нәрсә бу? Сәбәп бөтенесе алар халык дошманнары бөтенесе дә. Гомуми шаукыммы бу, әллә аның ниндидер дөрестән дә бар? Аларга стандарт рәвештә бөтенесенә. Алар халык дошманнары, алар чит ил шпионнары, ул вакытта бигрәк тә Япониядән курку. Япония анда сөйли торган әйберләр бик күп ул. Гаепсез кешеләр куылган менә кулаклар рәвешендә куылган кешеләр Краснооктябрьскийда Пермь өлкәсенең яшьләр алар, яшьләр. Аларны гаеплиләр бөтенесен, имеш менә сәнәкчеләр фетнәсендә катнашкан өчен сезне һәр бөтенебезне кулга алабыз, аның өчен генә түгел. Сез Япония агентлары, монда сез һәр үзегезнең отрядларыгызны төзеп инде кораллангансыз да хәзер. Уфада шушы рәвештә хәзер имеш дәүләт барлыкка килә. Шушындый рәвештә менә ялган. Хәтта шушы җегетләрнең бөтенесен алар катнаша алмый бу фетнәдә, чөнки әле малай-салайлар гына булалар. 19-нчы елда бу репрессиялар, 37-нчы ел бу. 37-нчы ел. Булар яшь җегетләр генә. Ничек алар менә шул вакыттагы нигә сәнәкчеләр фетнәсенә катнашсын? Юк, әлбәттә, дөрес түгел. Ләкин аларны менә шушы рәвештә менә алар япон шпионнары, сатлыклар, немец шпионнары бөтенесе анда стандарт гаепләүләр бөтенесенә дә. Ул үлемгә хөкем ителәме, ничек итеп вафат була, менә вафатын сөйләсәгез иде. Ничек бу? Сәйдгалиевме? Аларның бөтенесен аталар. Аларның бөтенесен аталар аларның. Күбесе әйтәм бит, менә Галимҗан Ибраһимовны гына аталмый калалар, чөнки ул үз үлеме белән үлә. Һәм аның менә бар медицина белешмәсә дә анда күрсәтелгән, менә шушы көнне, шушы нидә үз авыруы белән үлде. Һәм шуның өчен бу җинаять эше туктатыла дигән карар, ул документ бар. Аның Сәйдгалиевның нидә булса туганнары, аның нәрсәләр хәзерге вакытта? Аның туганнары менә бар иде, хатыны бар иде. Аның турында менә теге реабилитациядән соң менә монда теге урамга исем бирү, культура сарайына аның исемен бирү вакытларында шушында җыелышларда катнашып хатыны килеп ултырды. Бик ныклап сөйләде ул. Документлар менә партия архивында, элекеге менә син әйткән архивта алар бар, алар сакланалар. Аның турында менә шушы рәвештә сөйләп чыгучылар шунда ук булды. Шул ук документлар алар бар бөтенесе дә. Аның башка туганнарын мин белмим, алар бардырмы, юктырмы, ләкин менә хатыны мин аны үземдә күрдем. Менә шушы нидә җыелышларда мин карап тордым аларның чыгышларын. Чыннан да чын мәгънәсендә анда менә бу 56-нчы елда реабилитация була. 65-нче елларда, менә 65-нче ел булды микән, карт коммунистларның менә җыелышында Мәскәүдән килеп шушы хатын катнаша нигә. Һәм истәлекләр бар аның турында, ул сакланалар ниләр. Сез ничек барыбер үзегезнең фикерегезне әйтсәгез иде, менә бу ТССР оешуның хәзерге Татарстанга нинди белән мөнәсәбәте булган? Чөнки булган бит фикерләр Себердә дә, мәсәлән, Табыл тирәсендә дә ниндидер теге хәрәкәтләр булган. Кайбер милләтләр хәтта оеша алмыйча калганнар, мәсәлән, үз автономияләрен оештыра алмыйча калганнар. Менә шул яктан караганда ничек бәяләп була? Коммунистлар бит алар марксистлар. Аларның фикере буенча милләтләр озак яшәргә тиеш түгел. Алар озакламый бетәчәк. Шуның өчен менә бу республикаларда тик вакытлы рәвештә генә дип караучылар бик күп була. Әйтик, менә партияның 8-нче съезд материалларын карасаң, анда берсе артыннан берсе чыккан делегатлар, аларны мин инде сөйләп тормыйм, аларның исемнәре барысы да бар, теркәлгән. Алар менә шушы үз билгеләнү хукукын тик уен гына, вакытлы рәвештә без шуңа барырга тиеш булган уен гына дип кабул итәләр. Һәм бу бетергә тиеш дип.
Менә шушы фикердә торган булганлыктан, әлбәттә, теге тулы мөмкинлекләр бирү халыкларга ул әлбәттә мөмкин булмый ул диде. Шуның өчен әгәр дә менә бүген гаепләп чыгалар бит инде, Жириновскийлар менә имеш большевиклар зур хата җибәрделәр, республикалар төзеделәр. Бу дөрес түгел, бу чепчи ялган. Большевиклар һәр вакыт Ленин үзе федерациягә каршы. Һәр вакыт каршы булалар. Менә аның 1913 елны Шауменга язган хатында да шушы әйбер күрсәтелә. Чөнки Шаумен ул әрмән большевиге буларак, әлбәттә үзенең милләтендә башка милләтләрнең дә яшәвен һәм тигез хокуклы булуын алга сөргән кеше. Ленин моңа хатында яза инде, менә шушы рәвештә алар милләтләр бетергә тиеш, шуныңтан бетмәсә дә алар бер дәүләттә булырга тиеш, бердәм дәүләт, үзәкләштерелгән дәүләттә булырга тиеш. Федерациягә каршы булар. Сталинның 17 елның мартында менә революциядан соң чыккан бер мәкаләсе Правда газетасында чыга. Против федерации дип атала. Бу мәкаләсе аның Дело народа дигән эсерләрнең газетасында шул ук Иосиф исемле кеше, ике Иосиф була бит инде. Иосиф Акулич чыгыш ясый, мәкаләсе була. Россия штатлар нигезендә төзелергә тиеш, федерация булырга тиеш дип яза шусын инде. Штатлар нигезендә менә федерация булырга тиеш дип яклап чыга инде. Россия башкача яши алмый дип. Сталин менә шуңа каршы итеп яза инде против федерации. Ләкин 22 елны менә шушы әсәрен кире бастырып чыгарган вакытта Сталин астына өстәмә кертә. Без шушы нидә властька килгәчтен шушы илдән халыкларның китү рәвешендә кабул иттек бу илне. Китәләр. Һәм шуны туктату өчен без мәҗбүри рәвештә федерацияны игълан иттек. Шулай дип яза, мәҗбүри рәвештә дип. Һәм инде әлбәттә ул менә аңа һәр вакыт каршы булып килә. Моны вакытлы чарагына дип карый, ул да шулай федерацияны. Ленин менә ул бөтенләй башканы. Ул шушы чынбарлыкны чын мәгънәсендә чамалый, сизә һәм бу рәвештә федерацияның вакытлы чарагына түгел, Россия исән каласы килгән вакытта ул аның чын мәгънәсендә төп эштәлеге булырга тиеш дип Ленин. Һәм сыстыртылган вакытта да Сталин бит моңарга әйтә, менә без инде күп уйнадык, менә шушы милли бәйсезлек тарафлары большевиклар белән, шундый большевиклар белән күп уйнадык. Хәзер җитте. Әгәр дә без бу уенны туктатмасак, без бу илне кире җыеп ала алмаячакбыз дип яза Ленинга 22 елны авыру Ленинга яза хат. Ленин инде хәзер аның менә язылган мәкаләләре билгеле, аның берсендә объявляю бой великодержавному шовинизму, насмерть объявляю бой дип яза шулай. Инде менә шушы СССР төзелә башлагачтан 22 елда ул авыру инде аның хәлсезләнгән дә власть инде күпләп Сталин кулына күчә башлаган. Менә шунда яза булай дип. Менә СССР төзелде, игълан ителде. Ләкин без әзер булырга тиеш икенче съездда, Советларның икенче съездында шушы мәсьәләгә кире кайтып, республикалар, моны төзегән республикалар элекке хәлләрендә калсын. Димәк, хәрби бердәмлек, дипломатик бердәмлек һәм калган илләр буенча республикалар бәйсез булырга тиеш. Моны минем әзерләгән мәкаләм дә бар. Моны мин нигездә конфедерация дип әйтәм. Ленин нигездә менә шушы фикергә килә. Ул үзенең көрәштәшләреннән алга бара. Аның көрәштәшләре аның фикер артыннан илгәре алмый. Молотов та шушы турда яза. Илгәре алмый ди. Индустриясыз менә әйтсәгез инде барыр менә ТССР төзелүнең һәм менә шушы шәхескә Сәйд Галиевка сезнең менә мөнәсәбәтегез ничек бу кешенең шәхесенә менә нинди әһәмият? Минем мөнәсәбәтем бик уңай, чөнки әгәр дә шушы республика вакытында барлыкка килмәгән булса, без аны суверенлаштыра алмаган булыр идек. Аны суверенлаштыру өчен, бәйсезлеген булдыру өчен җирлек юк булмас иде.
республика барлыкка китерүү ул бик зур вакыйга ул. Кичкене жерликте болса да, аз гына хукуклы болса да, ничек кенә булмасын, ләкин ул барлыкка килгән һәм 90-нчы елларны без аны чын мәгънәсендә суверен дәүләт итеп игълан итә алдык. Саид Галиевның өлеше монда искиткеч зур. Biz аны танырга тиеш. Әлбәттә, әлбәттә. Ул тиешенчә бәяләнгәнме, ничек уйлыйсың? Бу кеше. Заманында ул тиешенчә бәяләнде. Zamanında. Lakin biz ol bəyəni hamanda şol saqlab qalırğa tiyişmiz, şoşu bəyədə, şoşu prinsipdə atırğa tiyişmiz. Mında bit kimlərlindir birisi bilən qarşı turuğunda iş tügül. Onlar barısı da millətpərvərlər, barısı da Tatar xalqının bəysiligin alğa sürüşülər, barısı da. Lakin türlü rəvişdə. Said Galiyev'nin rəvişi mənə şoşu. Аның менә төп эшләнгән эше шушы республиканы барлыкка китерүгә, нигез салуга керткән өлеше. Менә шул аның. Безнең беренче җитәкче булып чыга. Беренче. Аннан соң әйтәм бит, менә Кашаф Мохтаров килә. Аннан соң инде үзгәрүләр, гомумән, китә система шундый ни. Сез менә İstəliklər, nərsələr boyunca anın nənəndə kişi ikənsiz etdiniz, mənə aqıllı kişi deyib, mənə şəxsi sifatları bilgili mi anın? Anın şəxsi sifatların... Ama nibara 26 yaş bulub çığa bana. 26 yaşında hükümet başlığı. Biz bitin nelerini malay salay deyip kına sanıyız bugünkü gününü. Mənə 26 yaşında hükümet başlığı bulğan nege bugünkü gününü elbette oңaydan oңay beyə belirgə deyişmiz. 44 yaşında kitip bana dünyadan 44. Elbet 44 yaşta el tolu ülgürü tügül bugünkü gün için, bugünkü günde ağlar ülgürgen. Ağlar zaman için ülgürgen, əzirlikli kişiler. Şunun için biz alarga mene şuşundu yaşta bulularında koramastan elbette tiyişli beyine birgə deyişmiz. Onların komünist iken anıtırga yaramay. Komünistlerin prinsipi bilgili prinsip. Ana bugün tanqid etmişler o prinsipni var. Lakin kommunistik prinsipnin umumen mene yaşayan Sovet devletinin anın bit umay neticeleri de bit köp idi. Anın sosyal problemlerini hal etüü, sosyal qadirlik meselesi, tölevsiz oku, selametlik saklav işleri, tağın bir köp nerseleri var idi. Onlar bit bugün birisi de yok mene. Şunun için biz mene Sovet ilini yoğaltı bilen birge, anın bir köp oңayaklarında yoğalttık bugünkü gün. Ni kızganış yoğaldılar onlar, ol yaramaydı, onlarını elbette saklap kalıp gerek idi. Qarşılıqlı kişi deyip eytirlər bitində bunun nərsəsi üçün tənqidlərə bula Said Galiyev'in siz neçə görürsünüz? Onu tənqidlilər, eytəm bit, mənə şuşu açlıq məsələsi boyunca tənqidlilər, şuşu eytik Tatar-Başkır problemasında Kadgirov'da üç fikrini ütkər almağanlıqdan gayiplilərə olanlardan tırmay. O gayipli o mümkün kadarısın işley. Mümkün kadarısın. Şunun için mənə mında tegi yumşaq kişi falan deyip eytip bolmay. Çünki yıllar, qatı yıllar. Mında ol teginde yumşaq bolgan, ol bulay bolgan deyip ol vaqt, ol zaman için dürüst değil. Eğer de sen mənə şu işlerini başkarasın iken, anda qatılık göstermişi birey birleştirip bolmay. Birey birleştirip bolmay. Şuşu iki eybirde anı tənqidlilər, eymi açlıq? Hayır. En eşik tənqidlə bilgirəsin. Bir yıl içinde nindi tənqidlə olurğa mümkün. Anı tek maktab kınaytırğa gerek bugünkü günde. Çünkü şuşu bir yıl içinde Respublikını ayakka bastırıp atlap getirdiği dereceye jetkirүүгө kirtken ilişkiler için neşik maktamısın anı? Elbette hatalar, kim hatasız? Bugünkü günde Lenin'in özünde tənqidliler, başkalarında tənqidliler. Şunun için mene biz ol tegi tənqidi yakkagına koytırga teyiş tügül. Şuşu bulgan tarihka teyişli veya biri ol bizning maksat. Bulgan tarih. Neşik bulgan şolay. Şolay biri, şolay yazı. Hem Said Galiyev'ka da neşik işlegen. Şol rəvişdən ha veya biri. Şol rəvişdən. Jengil şartlarda işlemegen elbette. Tataristan'da da, Kırım'da da. Jengil şartlarda tügül. 26 yaşlık. İki Respublikanın başlığı o. Anda da bir neçe vet o. Anda da bir neçe hükümet başlığı vet o. Kırım'da da.
Şunun için ona menə şuшы рәвештә бәя бирү ул әлбәттә кирәктән кирәк.